7-нче бүлек. Идегәйнең ак беләк кыз белән аксак тимергә барганы. Ләбиб Лерон укый. 40 кушчы, 40 ир, 40 толпар ат менеп, Шахтимергә юнәлде. 40 ир җитеп килгәчтен, инкәеп сәлам биргәчтен, Шахтимергә ана әйтте: "Эй Шахтимер, сөенче, балта сасаң башы кайрылмас, булгап кылыч чапсаң муены биртелмәс, баһатырлар батыры, алпагытлар алыбы, кара тиен юсынчы, ир куллаган ир булса, кызың булган ак беләктәй аруны ак сарайдан айырып, ак беләген кайырып, ат өстенә мендереп, асы үзен сулдырып, зурлык белән алган ул булса, ялгызга ясак булган, җәяүгә таяк булган, аты юкка ат булган, идегәй дигән ир чыгып, кара тиен алыпны бер атуда үтереп, кызыңны кулдан коткарып, безне кулдан коткарып, ак беләктәй кызыңны айлык җирдән алып килер. Әмир Барлас Шахтимер ак беләк килә дигәндә, айлык юлдан каршылап, идегәй белән кызымны көнгә җилгә тигезми, кашыма алып килиң дип, 3 сан илче җибәрде. Ул дарьяда бу дарья, бу дарьядан Сырдарьядан ары Самарканд. 3 ай 10 көн дигәндә җитеп килде идегәй. Шахтимердәй олы ир, 30 биен уңга алып, 50 биен сулга алып, дәрвазадан чыгып каршы алды. Ир өстенә ир күргән Әмир Барлас Шахтимер идегәйдәй бер ирнең килешенә карады. Тимгел чуар, тим чуары астында сылтанатлы ай бүрек, бөркет кыяк башында. Алкараука ак алтын кигән туны өстендә, 17 ире кашында. Яурыны киң олпатлы, суймырыктай сымбатлы, арбадан киң күкрәге, арыслан юан беләге. Тим чуарын уйнатып, ашыкмый мәйдан буйлатып, Шахтимергә килгәндә, каршылап атын туктатып, иелеп сәлам биргәндә, яндаш җирән ат менгән, айдай йөзе балкыган, көндә йөзе салкыган, ак беләк кыз килгәндә, атыннан кызны иңдереп, ул ышыннан җитәкләп, ак беләкне идегәй Шахтимергә кулдан биргәндә, Әмир Барлас Шахтимер иләкләп алтын чәчтерде, көрәкләп көмеш чәчтерде, идегәйне Шахтимер корбагына чакыртты, 2 чыртан яктырды, идегәйне йөгентеп, арасыннан үткәрде, сырнай, көрнай уйнатып, шаң шалгылар шалдырып, күн давылбыз дыңкытып, думбаклар ордырып, туй тамаша кылдырып, каласына юнәлде. Шахтимернең сансыз кул барын югын җыйдырды, тәүбияләр суйдырды, 30 көн уен кылдырды, 40 көн туен кыздырды. 41-нче көнендә Әмир Барлас Шахтимер идегәйне алдырып, кайсындай ир икәнен сорады. Анда әйтте идегәй: "Энҗү дәрьяң киң дәрья, бәнҗү дәрьяң сай дәрья, җаектан үтми тар түбә, тат тырыным яу түбә. Идел белән җаекта бүктәргеле адырдан, саралтын суккан сарайдан, әзгәри суккан булгардан, Нугайның нурлы йортыннан чыгып килә ятырмын. Үз атамны сорасам,